бәхетле итәди татар халык мәкалә. Әнә шундый бәхетне белемнән эзләүче балалар бүген безнең студиябызда һәм бәхетне алар бар дөньяга таратырга җыена телевизор аша. Сезне тамчы шоу интеллектуаль күңел ачу тапшыру сәламли. Хәерле көн, исәнмесез? Вакытны озакка сузмыйча командалар белән танышып алабыз. Сары өстәл артында бүген Буа районы Ян туган мәктәбендә белем алучы дуслар Диния, Ринат һәм Зилә бергәләшеп алар ялкын командасы алкышлар белән аларны каршы алабыз. Дуслар, сезгә каршы бүген Теләче районы Фатих Хөсни исемендәге Улы Мәтәскә мәктәбендә белем алучы кызлар Шын дуслар командасы Азалия, Рәфилә һәм Ланды. Шулай ук алкышлар. Уйныбызга бәя бирүче экспертыбыз белән таныштырып алабыз сезне, хөрмәтле катнашчылар, һәм әлбәттә телевизор караучы дусларыбыз. Уен дәверендә безнең белән бергәләшеп Казан Федераль университетының психология һәм мәгариф институты эксперты, Казан шәһәр 149-нчы лицей мөгаллиме Илдү Җәвдәт улы Вәлиев. Һәр вакыттагыча минем исемем Аделя Бектимирова һәм менә шундый составта без башлап җибәрәбез уеныбызның беренче турын. Хөрмәтле командалар, беренче тур гамәлдә. Әлеге турда без билгеле бер тема буенча сөйләшү алып барабыз. Бүген исә сезнең темагыз татар композиторлары. Аларның тормыш юлы, иҗат җимешләре барысы да сорауларда булачак һәм әлбәттә сезнең җавапларда шулай ук яңгырарга тиеш. Аңлашыламы? Әлеге тема буенча сез әзерләнеп килергә тиеш идегез. Ул сезгә иеш буларак бирелде. Ә инде әзерлек дәрәҗәгезне бергәләшеп сораулар ярдәмендә тикшерербез. Барлыгы һәрбер командага 7шәр сорау каралган. Әмма шунысы да мөһим. Әгәр бер команда сорауга җавапны белми икән, сүз икенче командага күчә. Һәм шул очракта өстәмә балл туплау мөмкинлеге дә булачак. Һәрбер дөрес җавап 1 балл белән бәяләнә. Беренче сорау сезнең өчен Шын дуслар командасы. Игътибарлы булыгыз. Сәлих Сайдашевның музыка буенча беренче укытучысы кем булган? Сәлих Сайдашевның музыка буенча беренче укытучысы кем булган? Азалия, Рәхимит, җавапны сездән көтәбез. Сәлих Сайдашевның музыка буенча беренче укытучысы булып Захидулла Яруллин була. Әлеге сорауның дөрес җавабы өчен анда Захидулла Яруллин сезнең активыгызда 1 балл котлыйм сезне. Күчәбез икенче командага, көндәш командага дөресрәге. Галиябану операсын кем иҗат иткән? Галиябану операсын кем иҗат иткән? Ринат, сорау сезнең өчен. Галиябану операсын Мансур Музаффаров иҗат иткән. Галиябану операсын 1940 елда нәкъ менә Мансур Музаффаров иҗат иткән. Киләсе сорау фото сорау рәвешендә бирелгән. Димәк, тәртип буенча карыйбыз экранга һәм җавап бирәбез. Муса Җәлил истәлегенә багышлап Җәлил операсын иҗат иткән композитор экранда ничәнче сан белән күрсәтелгән? Аның исемен атарга кирәк. Карыйбыз экранга һәм җавап эзлибез. Икенче номер астында Нәҗип Җиһанов. Димәк, икенче сан астында сурәтләнгән Нәҗип Җиһанов дип кабул итәбез сезнең җавапны. Инде хәзер дөрес җавапны ишетер вакыт килеп җитте. Муса Җәлил истәлегенә багышлап Нәҗип Җиһанов Әхмәт Фәйзи белән бергә шагыйрь операсын иҗат итә. Һәм 1953 елда композитор әлеге операга нигезләнеп Җәлилне язаның фотосы экранда. Чыннан да икенче сан астында бирелгән. Димәк, сезнең җавап тулаем дөрес, 1 балл сездә. 4нче сорауга күчәбез. Татар халкының беренче операсы ничек атала? Татар халкының беренче операсын атырга кирәк сезгә, Ринат. Татар халкының беренче операсы Сания дип атала. Беренче татар операсы Сания исемле. Ул Солтан Гәбәши, Газиз Әлмөхәммәтов һәм Василий Виноградовларның уртак иҗат җимеше. Аның премьерасы 1925 елда булды. 5нче сорауга күчәбез. Җидегән шишмә, Сусау, Идел суы ага торыр кебек җырларны кайсы композитор иҗат иткән? Әлеге сорау сезнең өчен Шын дуслар командасы. Әзерме җавап, Азалия? Тыңлыйбыз. Җидегән шишмә, Идел суы ага торыр, Сусау җырларын Сара Садыкова иҗат итә.
Сара Садыкова дип кабул иттек. Сезнең җавапны кай чаганы халкыбызның калфаклы сандугачы дип тәерделәр. Сезнең җавап әлбәттә дөрес. 6нчы сорау шулай фото сорау рәвешендә бирелгән. Димәк, дуслар, карыйбыз экранга һәм җавап бирергә тырышабыз. Мәҗит Гафуриның «Кара йөзләр» повесте буенча язылган «Мәхәббәт өчен җәза» операсының авторы экранда ничәнче сан белән күрсәтелгән? Ул кем? Ягъни аның исемен атарга кирәк. «Мәхәббәт өчен җәза» операсының авторы экранда ничәнче сан белән сурәтләнгән? Аның исеме шулай ук сездән, Ринат. Ул беренче сан астында сурәтләнгән Бату Меликов. Бату Меликов дип кабул иттек. Сезнең җавапны чыннан да әлеге операны нәкъ менә ул яза, аның фотосы экранда беренче сан астында сурәтләнгән. Бу опера өчен шунысы да мөһим, ул Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясына лаек булды. Әнә шундый мәгълүмат сезнең өчен 7нче сорауга күчәбез. Игътибарлы булыгыз. Чындыслар командасы татар халкының беренче милли балетын язган шәхеснең исемен атарга кирәк. Татар халкының беренче милли балетын язган шәхесне атарга кирәк. Татар халкының беренче милли балетын Фәрит Яруллин яза. Аның исеме Шүрәле. Татар халкының беренче балеты Шүрәле һәм аның авторы Фәрит Яруллин, ул Заһидулла Яруллинның улы. 8нче сорауга күчәбез. Заһидулла Яруллинның иң танылган маршын атарга кирәк. Заһидулла Яруллинның иң танылган маршын сездән сорыйбыз, Ринат. Заһидулла Яруллинның иң танылган маршы ул Тукай маршы. Тарихка ул Тукай маршы булып кирип калган, инде аның беренче исеме Тукай истәлегенә булган. 9нчы сорау фото сорау рәвешендә бирелгән, димәк, янә бар игътибар экранда. Язгы җилләр Раушан балетларын иҗат иткән композитор экранда ничәнче сан белән күрсәтелгән? Ул кем? Язгы җилләр Раушан балетларын иҗат иткән композитор экранда ничәнче сан белән сурәтләнгән? Аның исемен сездән сорыйбыз, Азалия. Раушан һәм язгы җилләр балетын иҗат иткән композитор 2нче номер астында ул Заһид Хәбибуллин. 2нче сан астында сурәтләнгән Заһид Хәбибуллин. Әлеге сорауның дөрес җавабы Афәрин. 10нчы сорауга күчәбез. Җәүдәт Фәйзинең Гадел Куту әсәренә нигезләнеп язылган операсы ничек атала? Җәүдәт Фәйзинең Гадел Куту әсәренә нигезләнеп язылган операсы ничек атала? Җәүдәт Фәйзинең Гадел Кутуй әсәренә багышланган операсы тапшырылмаган хатлар нигезендә ясала. Димәк, тапшырылмаган хатлар дип кабул иттек. Сезнең җавапны җавап дөрес, Афәрин. 1 балл сезнең якта. 11нче сорау. Бүгенге көндә Казан дәүләт консерваториясе кайсы композитор исемен йөртә? Бүгенге көндә Казан дәүләт консерваториясе кайсы композитор исемен йөртә? Бүгенге көндә Казан консерваториясе Нәҗип Җиһанов исемен йөртә. 2001 елдан алып, чыннан да Нәҗип Җиһанов исемен йөртә. Әлеге уку йортын композитор ачылганнан бирле җитәкләп барган һәм 40 елдан артык аның директоры булып эшли. 12нче сорау фото сорау. Гаяз Исхакиның Зөләйха, Фатхи Бурнашның Таһир Зөһрә әсәрләренә көй язган шәхес ничәнче сан белән күрсәтелгән? Ул кем? Сорау яңгырады, инде җавапны иштер вакытта килеп җитте. Сезгә мөрәҗәгать итәбез Ялкын командасы. Шәхсән сиңа, Ринат. Ул 3нче сан астында күрсәтелгән Солтан Габәши. Солтан Габәши дип кабул итәбез сезнең җавапны. Җавап дөрес, экранда ул 3нче сан астында бирелгән. 13нче сорауга килеп җиттек. Димәк, һәрбер командага берәр сорау калды. Сара Садыкованың композиторлык эшчәнлеге кайсы музыкаль әсәрдән башланып китә? Рәхим итегез, дуслар командасы. Сара Садыкованың композиторлык эшчәнлеге аның беренче тангосы Көтәм сине тангосы белән башланып китә. Афәрин, Сара Садыкова 1942 елда үзенең беренче әсәрен, ул да булса Көтәм сине тангосын иҗат итте. Һәм шулай итеп аның композиторлык эшчәнлеге башланып китә. 14нче сорауга күчәбез. Ул беренче турның соңгы соравы һәм ул сезнең өчен Ялкын командасы. Заһид Хәбибуллинның Муса Җәлил белән бергә язган җыры ничек атала?
Захит Хабибуллинның Муса Җәлил белән бергә язган җыры ничек атала? Ул сагыну җыры дип атала. Әлеге җыр сагыну дип атала һәм әнә шулай 100%лы нәтиҗә, ягъни 7-7 исәбе белән без беренче турны йомгаклап торабыз һәм күчәбез уенның икенче турына. Алкышлар безнең катнашчыларга. Тамшашау интеллектуаль күңел ачы тапшыруның икенче турын карыйсыз дуслар. Әлеге тур нидән гыйбарәт дип сорасагыз, аңлатып китәм. Әлеге турда кыска вакытта без катнашчыларыбызга сораулар бирәбез. Барлык сораулар төрле темага караган булачак, әмма шунысы да мөһим, аларның күбесе бик җиңел, шуңа күрә бары тик игътибарлы булу сорала. Диния, синнән башлап җибәрәбез әлеге турны. Аңлатканымча, кыска сораулар һәм синнән кыска җаваплар. Барысы өчен 1 минут, ягъни 60 секунд вакыт биреләчәк. Сораулар кабатланмый, әгәр дә белмисең икән, алга дип без киләсе сорауга күчәбез. Аңлашыламы? Аңлашыла. Күргәнемчә, аз гына куркасың, шулаймы? Берек дулкынланмаска кирәк, чөнки тагын бер кат аңлатам, сораулар җиңел, игътибарлы тыңлыйбыз һәм җавап бирәбез. Башладык. Урынбасар ясалышы буенча нинди исем? Кушма. Дөрес. 21-дән 4-не алга җавап. 17. Дөрес. Дәреслек сүзе рус теленә ничек тәрҗемә ителә? Учебник. Дөрес. Суыткыч сүзендәге кушымчаны атагыз. Көч. Дөрес. Илфат урманга барды дигән җөмләдә кайсы сүз исем? Илфат. Дөрес. Акият сүзендәге беренче хәрефне атагыз. О. Дөрес. Казакъстанның башкаласы. Астана. Дөрес. Ланды шәшәгенең нитисә була? Ак. 1-нең квадратын ничәгә тигез? 1. Дөрес. 3-тә юкка чыкты сүзләре фигыльнең кайсы заманында? Үткән. Дөрес. Төлке белән торна, төлке белән куаз. Кайсы әкиятта геройлар бер-берсендә кунакка чакыра? Төлке белән торна. Дөрес. Комета, телескоп. Кайсы предмет күк җисеме? Комета. Дөрес. Чакырым ул нәрсә үлчәү берәмлеге? Ерак күк. Дөрес. 69-дан соң кайсы сан килә? 70. Дөрес. Кәбестә чигендә кайсы яшелчә катлы-катлы? Кәбестә. Дөрес. Борт сүзендә ничә иҗек бар? 1. Дөрес. Татар халык мәкалә ашаган белми, ә кем белә ди? Тураган. Дөрес. Бурлаки на Волге картинасын кем язган? Репин. Дөрес. Иң кечкенә өч урынлы сан? Ес. Дөрес. Ярдәм итә сүзнең синонимы? Булыша. Дөрес. Нью-Йорк шәһәре кайсы илдә урнашкан? Нью-Йорк. США. Афәрин. Барлык сорауларга да син дөрес җавап бирдең. Андый әле ишеткән юк иде, шуңа күрә көчле алкышлар. Шулай итеп, икенче турны дәвам итәбез. Алга таба Рафилә синең белән әңгәмәне алып барырбыз. Шулай ук әңгәмә бер яклырак булыр, ягъни миннән сораулар, синнән җаваплар. Кыска сораулар, кыска җаваплар барысы өчен 1 минут, ягъни 60 секунд вакыт. Шулай ук бер курыкмаска сораулар синең өчен җиңел әзерләнеп куелган һәм синнән җиңел генә җавап бирү сорала. Әзерләнергә вакыт кирәкме? Юк. Юкмы? Әзерме? Әзер. Башладык. Кура җиләге ясалышы буенча нинди исем? Тезмә. Дөрес. 19-га 3-не кушка җавап. 21. Дөрес түгел. Бозгыч яки бетергеч сүзе рус теленә ничек тәрҗемә ителә? Ластик. Дөрес. Күзлек сүзендәге кушымчаны атагыз. Күзлек. Дөрес. Айгөл кызыл күлмәк кигән дигән җөмләдә кайсы сүз сыйфат? Кызыл. Дөрес. Завод сүзендәге соңгы хәрефне атагыз. Да. Дөрес. Әрмәнстанның башкаласы? Белмим. Ереван. Тузгана крамашы кайсы чәчәк җәй ахырында мамыкка әйләнә? Тузгана. Дөрес. 3-нең квадраты ничәгә тигез? 9. Дөрес. Килермен эшләрмен сүзләре фигыльнең кайсы заманында? Киләчәк. Дөрес. Сонасы әкиятендә таракның хуҗасына биргәч, карак малайны кем бик катырыша? Әнисә. Дөрес. Җир кояш тирәле әйләнәме, әллә кояш җир тирәлеме? Кояш җиртеләре. Җир кояш тирәли. Грамм нәрсә үлчәү берәмлеге? Авырлык. Дөрес. Авырлык. 41-гә кадәр кайсы сан тора? 40. Дөрес. Кишер редис кайсы яшелчә тизрәк өлгерә? Редис. Дөрес. Ипи сүзендә ничә иҗек бар? 2. Дөрес. Татар халык мәкале ашыккан нәрсәгә пешкән ди? Ашка. Дөрес. Алкышлар. Йөреп чыктың әлеге турны. Шуңа күрә алкышлар синең өчен. Күз ачып йомганчы безнең кызлар икенче турны йөреп чыктылар. Нәтиҗәләр түбәндәгечә. Ялкын командасының вәкиле Диния беренче булып эшкә кереште һәм ул 21 сорауның 21-нә дөрес җавап бирде. Аның көндәше Чын дуслар командасының вәкиле Рафилә 17 сорауның 14-нә дөрес җавап бирде һәм инде гомуми нәтиҗәгә килгәндә исәп 28-гә 21. Алда безне хәл иткеч 3нче тур көтә, шуңа күрә барысы да үзгәрергә мөмкин. Әлегә алкышлар.
Тапшырыбызның җиңүчесен ачыкларга ярдәм итүче 3нче турны башлап җибәрәбез. Әлеге турда без катнашучыларга 2 төрле бирем тәкъдим итәбез. Беренчесендә исә сезгә, хөрмәтле укучылар, экранда фотосурәт биреләчәк. Фотосурәттә кем сурәтләнгән, аның турында сез ниләр беләсез, буларның барысын да безгә яңартырга кирәк булачак. Иң элек сез бергәләшеп уйлыйсыз, инде соңыннан берәрегез безгә җавапны яңгыратырга тиеш булачак. Сездән башлап җибәрәбез бу юлы Чын дуслар командасы. Фотосурәт экранда. Башлап җибәрәбез Чын дуслар командасы. Ландыш, рәхим ит. Бу фотосурәттә Сүрфәт Госман улы Малик сурәтләнгән. Ул 1943 елның 3 январында Татарстан Республикасының Мөслим районы Түбән Сәйит авылында туа. Аның беренче шигырьләре беренче Карлыгач исемле җыентыгында басылып чыга. Алар Нәсел тамгасы, Сөембикәнең хушлашу догасы, Татар теленең каргышы һәм марш. Аның җыентыклары Язмышлар ярында, Утлы бозлар, Осенние костры, Адашкан болыт һәм Ике урман арасында. Ул Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе Муса Җәлил исемендәге һәм Татарстан Республикасының Габдулла Тукай исемендә дәүләт премия лауреаты. Афәрин, кыска, иң мөһим эчтәлекле һәм дөрес. Барлык пунктларны үтәдең. Ул да булса биографиясы, иҗат җимешләре һәм әлбәттә мактаулы исемнәре. Көндәш командага күчәбез, нәкъ шундый ук бирем. Фотосурәте генә аерылып торачак һәм әлбәттә сезнең җавабыгыз да аерылып тора. Ялгын командасы шулай ук җавап бирергә әзер, тыңлыйбыз сезгә. Зилә. Әлеге фотосурәттә Гөлшат Хисам кызы Зәйнәшева сурәтләнгән. Гөлшат Хисам кызы Зәйнәшева күренекле татар шагыйрәсе. 1928 елның 13 гыйнварында Тукай районы Иске Теләче авылында дөньяга килә. Әти-әниләрен авылдан каулаганда, аны әтисе һәм әтисе ягыннан апасына тәрбиягә биреп калдыралар. Шушы авылда Гөлшатның бала чагы үтә дә инде. Ул башта шушы авылда башлангыч мәктәпне тамамлый, аннары соң күрше авылда 7 еллык мәктәпне тамамлаганнан соң Минзәле педагогика укуханәсен бетерә. Минзәле педагогика укуханәсен тамамлаганнан соң Казан дәүләт педагогика институтының татар теле һәм әдәбият бүлегендә белем ала. Гөлшат Зәйнәшева бигрәк тә татар җыр сәнгатендә актив иҗат иткән язучы. Аның туган җирем Татарстан, Китмә сандугач, Аерылмагыз, Туган авылым урамы кебек җырлары бик популяр. Һәм 50 җыр исемле китабы өчен анарга 1991 елда Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе бирелә. 1988 елдан Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе дигән исем белән бүлекләнә. Чигәнме шуның белән җавап? Минемчә, җитеп торыр, бик зур рәхмәт, алкышлар. Менә шулай танылган шагыйрьләребезне иҗат җимешләрен, тормыш юлларын атап киттек. Бик зур рәхмәт сезгә. Инде хәзер без күчәбез 3нче турның 2нче өлешенә. Әлеге өлештә без сезнең татар теле дәресләрендә алган белемнәрегезне тикшерербез. Моның өчен без сезгә хәрефләр төшеп калган сүзләр һәм сүз тезмәләр әзерләп куйдык. Төшеп калган хәрефләрне барлау үзегезнең өстегездән аңлашыламы? Барлык сүзләр һәм сүз тезмәләр экранда булачак һәм шулай ук махсус бланкларда. Уңышлар сезгә әлеге турда. Фотолар өстендә эшне башлыйбыз, дуслар. Иң элек сезгә мөрәҗәгатьтән Ялкын командасы. Беренче сүз тезмә Адәм баласы. Адәм баласы сүз тезмәсендә А хәрефе төшеп калган. Дип уйлыйсыз сез, көндәш командага күчәбез, аларның фикерләре. Без шулай ук А хәрефе төшеп калган дип уйлыйбыз. Карыйбыз экранга һәм тикшерәбез. Әлбәттә, бирдә А хәрефе торырга тиеш, һәм сез моның турында бик яхшы беләсез. Икенче сүз тезмәдә бик бәхәс.
Әдәби бәхәс сүз тезмәсендә безнең уйлавыбызча каты Х хәрефе чыгып калган. Каты Х дип уйлыйсыз сез, Зилә. Без дә көндәш команда белән килешәбез. Димәк, шулай Х хәрефен куйдыгыз, каты Х хәрефе турында сүз алып барабыз. Бар игътибар экранга. Биредә шулай Х хәрефе тора һәм сезнең җаваплар дөрес. Өченче сүз тезмә аккордеон тавышы. Аккордеон тавышы сүз тезмәсендә К хәрефе чыгып калган. Димәк, тагын бер К хәрефе кирәк, шулаймы? Сез ничек уйлыйсыз, Ландыш? Без шулай ук уйлыйбыз. Димәк, К хәрефен куйдыгыз. Бер тигез җаваплар командаларда, инде җаваплар бер тигез дөрес. Дүртенче сүз тезмә, бөдрәт ал. Безнең уйлавыбызча бөдрә тал сүз тезмәсендә бернинди хәрефтә чыгып калмаган. Димәк, әлеге сүз тезмә ялгыш кына биргә кирип калган, шулаймы? Кабул иттек сезнең фикерегезне, Зилә. Бедрәтал сүз тезмәсендә хәреф куелмый. Димәк, шулай калдырабыз. Карыйбыз экранга һәм тикшерәбез. Афәрин, дуслар, әлеге сүз тезмәдә хәреф төшеп калмаган иде. Зилә, Ак әби васияте сүз тезмәсендә калынлык билгесе чыгып калган. калынлык билгесе дип уйлыйсыз сез, Ландыш? Калынлык билгесе чыгып калган. Калынлык билгесе дип уйлый командалар, экранга карыйбыз һәм дөрес җавапны беләбез. Дөрес җавап шулай ук экранда һәм сезнең кәгазьләрегездә, димәк, һәр ике якка берәр балл китә. Галерея хуҗасы сүз тезмәсендә безнеңчә Я хәрефе чыгып калган. Е хәрефе дип уйлыйсыз сез, Зилә? Без дә көндәш команда белән килешәбез. Янә карыйбыз экранга. Афәрин, дуслар, татар теле һәм әдәбият дәресләрендә ныклы белемнәр алдыгыз һәм без сезне котлыйбыз. Әлеге белемнәр сезнең зур җиңүегез. Алкышлар. Кешедән көчле командалар җыелды бүген студиябызга, әмма дә ләкин уен барышы буенча җиңүче исеме бары бер генә. Әлеге мактаулы исемгә кайсы команда лаек булыр икән, моны белер өчен сезне экспертыбызга тапшырабыз. Hörmətli oxucular, менә бүгенге уеныбыз татар композиторларына багышланган иде һәм инде менә ул да ахырына җитте. Бүгенге уенга нәтиҗәләр түбәндәгечә. Өченче тур безнең 2 илештән тора иде. Беренче илештә бирелгән фотосурәт буенча шәхесне танып белергә, аның иҗат юлы белән, иҗат җимешләре белән таныштырга иде. Ике команда да бу биремне бик төгәл үтәде. Бирелгән шагыйрьне танып білділер, аның иҗат җимешләре белән, тормыш юлы белән бик тулы итеп таныштырдылар. Ике командага да 2 балл бирелде. Икенче элеше кичкенә диктант формасында бирелгән сүз тезмәләрдә төшеп калган хәреф урыннарына тиешле хәрефләрне куярга иде. Бу элешне дә 2 команда да тулысынча дөрес башкардылар, икесенә дә 6 балл. Уенга нәтиҗә түбәндәгечә. Чын дуслар командасы 29 балл туплады. Ялкын командасы 36 балл туплап, җиңүче исемен яулады. Котлыйбыз сезне укучылар. Афәрин. Шулай итеп, бүгенге чыгарылышның җиңүчесе Ялкын командасы. Көмеш медальле икенче урында бүген Чын дуслар командасы. Сез дуслар, сез белемле һәм киләсе тапшыруларда без сезне көтәбез реванш алырга, җиңү яуларга. Тапшырыбызның иң матур мизгелләре ул да булса бүләкләр тарату тантанасы. Аларны безгә тапшырыбызның фәнни консультанты Әнвәр Нурәхмәтуллы Хуҗи Әхмәтов җиткерә. Бик зур рәхмәт аңа. Аннан тыш Галәскәр команда исемендәге Татар дәүләт академия театры безнең катнашларыбызның барысында үзләренең иң матур спектакльләрендә көтеп кала һәм чакыру билетларын тәкъдим итә. Камал театрына рәхмәтләребез чиксез. Бүгенге тапшырыбыз шуның белән тәмам. Хөрмәтле командалар, алга таба да шулай белем үрләрен яулауда һичбер тукталып калмаска. Инде сезнең белән хөрмәтле телевизор караучы дусларыбыз киләсе атнада шушы урында шушы вакытта очрашырга насыйп булсын. Исән-имин булыгыз.